Яшәеш чыганагы булучы йолдыз Кояш. Йолдызлар тирәсендә әйләнүче планеталар. Күк йөзендә гизүче метеоритлар. Дәү газ һәм тоз болытлары. Һәм миллиардларча йолдызлардан торган галактикалар. Галәм. Бик иске заманнардан бирле адам баласының игътибарын алучы иксез-чиксез бушлык. Ишендә яшәгәнебез галәм әле дә шишелмәгән серләр белән тулы. Олы серләр ташучы күк җисемнәренең берсе дә дөньяда тормыш чыганагы булган йолдыз Кояш. Бу фильмда шиксез көч иясе булган Аллаһның Кояшны искитәрлек яратуы белән барлыкка китергәнен үрнәкләр аркылы аңлаячакбыз. Көнебез технологиясының алга китеше белән галәмнең беленмәгән яклары бер-бер уртага чыгып бара. Саннары 100 миллиардтан да артык булган галактикалар үз эшләренә җир йөзендә бөтен кым бөртекләреннән дә артык булган күп кенә йолдызларны алырлар. Галактикалар нәкъ планеталар сыман үз орбиталары буенча хәрәкәт итә. Үрнәге, дөньябызны үз эченә алучы һәм Сөт юлы исемле галактикабыз бөтен орбитасын 250 миллион ел эчендә юл аша үтәр. Шулай ук галактикабыз галәм эчендә секундына 225 миллион километр шаккатырлык тизлек белән хәрәкәт кылыр. Сөт юлы галактикабыз кебек, башка галактикаларда гел хәрәкәт итәр. Галактикалар бу юлчылыклары вакытында бер-берсенә якынайыр, хәтта бер-берсен сизеп үтәр. Ләкин бер галактика башка галактика эченнән үткән вакытта һич нинди бәрелеш тә, казалар да күрелмәс. Һәрбере аерым система буенча киләнгән ике дәү галактика кайбер вакытларда берләшерләр. Нәтиҗәдә яңа система буенча яшәүче яңа галактика пайда булыр. Моның сәбәбе галактикалар эчендә урын алучы күк җисемнәре арасында ераклыкның кирәкле, бик югары дәрәҗәдә киләнгән булуы. Галәмдәге бөтен күк җисемнәренең урнашуы кеше тормышы өчен иң яраклы рәвештә киләнелгән. Үрнәк өчен, галәмдә олы бушлыклар бар. Америкалы астроном Джордж Гринштейн «Симбиотик галәм» исемле китабында күк җисемнәре арасында билгеле ераклык булуының әһәмиятен шулай ачыклый. Әгәр йолдызлар бер-беренә тагын да якын булса иделәр, астрофизика бик үзгәреш күрмәс иде. Йолдызларда, галәмдәге томанлыкларда һәм башка күк җисемнәрендә булган асыл физик процесслар һич нинди үзгәреш күрмәс иде. Ярак бер ноктадан каралган вакытта галактикабызның тыш күренеше дә хәзергесе кебек булыр иде. Бердән-бер айырма. Кич белән ширәм өстенә яткан вакытыбызда күктә бик күбрәк йолдызлар тамаша кылыр идек. Ләкин гафу итегез, тагын бер айырма барлыкка килер иде. Бу манзараны караучы мин яши алмас, була алмас идем. Галәмдәге бу дәү бушлыклар яшәешебезне булдыручы асыл шартлардан берсе. Тагын да җентеклерәк изләнүләр ясаган галимнәр күк җисемнәре арасында ераклыклардан тыш
башка үзенчәлекле баланс күренешләренә дә тап булганнар. Галәмне тикшерүчеләр иң соңында бөтен галәмдә һәрвакыт кеше тормышы өчен яраклылык принцип күрелгәненә төшенгәннәр. Бу максатка күрә галәм бушына яратылмаган, аның билгеле бер максаты бар. Галәмдә бөтен физик баланслылык кеше яшәеше өчен иң нечкә һәм яраклы рәвештә киләнелгән. Хәзер кеше тормышы өчен бик олы нечкәлекләр һәм баланс белән яратылган бер күк җисеменә тагын да якыннан карап алыйк — Кояшка. Кулган шайтаннан Аллаһка сыйынам. Аллаһ ул ки, күкләрне терәксез килеш күтәрде. Моны күрәсез. Сыңыннан да гәрешкә истива итте һәм кояш белән айны буйсындырды. Һәрбере билгеләнгән вакытка хәтле хәрәкәт итәрләр. Аллаһ һәр эшне тәртипкә салыр. Аятларны, мөгъҗизаларын берәр-берәр ачыклар. Бәлки, Раббыгызга кайтачагыгызга катгый итеп иман итәрсез. Кояштагы нечкә хисаплар. Уяру. Бу фильмда китерелгән саннарның һичберсе дә очраклы, уйлап чыгарылганнардан түгел. Һәрберсе дөньяда яшәүче һәр җанлы өчен бик олы әһәмияткә ия булып, тормышын аңлатыр. Сөт юлы галактикасында беленгән 200 миллиард йылдызларның берсе Кояш. Галимнәр бу йылдызның 4 миллиард ярым яшендә булганын уйларлар. Югыйсә, аның хикәясе тагын да яракларга таяна. Моннан якынча 14 миллиард ел элеккә әле һичбер нәрсәнең дә булмаган вакытка. Ул мизгелдә барлыкка килгән биек шартлау әле тормышка ашмадан алда Кояшның һәм башка бөтен йылдызларның язмышы, кайсы атомнарны чыганак буларак кулланып, ничек энергия таратачаклары, кайчан үләчәкләре билгеләнгән иде инде. Кояшның язмышы да бер яктан караганда башкалардан аерылган иде. Ул якынындагы зәңгәр бер планета өчен яшәеш чыганагы буларак яратылачак иде. Аллаһ галәмнең язмышын әле бу вакыйгаларның берсе дә булмастан билгеләгән һәм яраткан иде инде. Кояш Сөт юлы галактикасы мәркәзеннән 26 мең нур елы ераклыкта сәгатенә 792 мең километр тизлек белән хәрәкәт итәр. Галактика мәркәзе тирәсендәге әйләнүен якынча 225-250 миллион елда тамамлар. Үзеннән дәвамлы буларак җылы һәм нур таратучы бу йылдызның диаметры дөньяның диаметрыннан 109 кат, күләме дөньяның күләменнән 1,3 миллион кат, авырлыгы исә дөньяныкыннан 333 мең кат күбрәк. Планетабыз янында дәү масштабларда булучы Кояшның хәрәкәтчәнлеге дөньябызныкыннан 4 тапкыр артыграк.
Бик эссе һәм янып торган кайбер газлардан торучы кояшта заман-заман бик шартлаулар булыр. Бу шартлаулар шул хәтле көчле ки, кояштан буйлары дөньябызның буеннан 40-50 кат артыграк булган ялкын таулары атылыр. Утлы тупка охшаган кояшның эске өлеше Цельсий буенча 6000, кояш тешенең кызулыгы 12 миллион дәрәҗәдәдер. Бу сыйфаты сәбәпле кояш бер энергия булдыру чыганагы. Шулай ки, кояшның 3 көнлек энергиясе җир йөзендә бөтен бензиннан, агачтан, газдан һәм башка ягылыклардан хасил булган энергияга тиң. Моңа карамастан, кояштан чыккан энергияның бары тик 2 миллионнан 1 өлеше генә, барлыкка килгән җылысының исә 2000-нән 1 өлеше генә җиргә ирешер. Сорау туар: нигә энергиясенең һәм җылылыгының бөтенесе җир йөзенә ирешүе урынына бары тик бу кадары генә ирешер? Җавап: бу миктар җир йөзендә яшәешнең бар булуы өчен төгәл билгеләнгән. Кояштан ирешүче шул төгәл энергия аркылы гына көндезләребез яктырыр, җир йөзе җылыныр һәм җанлыларның ризык табулары өчен яраклы шартлар тудырылыр. Кояш дөньябыздан 150 миллион километр ераклыкта. Мөмкин булган булса, шаттл белән кояшыбызга бары тик 5000 елдан соң гына ирешә алабыз. Югыйсә, кояштан килүче нурлар бу юлчылыкны нибары 8,5 минут эчендә үтәр һәм планетабызга ирешер. Нәрсәне генә алсак та, кирәк кояшыбызның дөньябызга карата яраклыгын алыйк, кирәк кояшның зурлыгын яки кояштагы реакцияләрнең көчен, барысы да бик нечкә хисаплар белән кырылган. Безнең яшәешебез дә бу бик нечкә хисапларга бәйле. Бөтен бу саннарда бик кечкенә генә үзгәреш тә хәтта дөнья өстендә яшәешнең юк булуына сәбәп булачак. Кояшның һәм үз тирәсендә, һәм билгеле бер юнәлештә хәрәкәте, дөньяның исә үз тирәсендә, кояш тирәли, кояшка бәйле буларак, айдан тәэсирле буларак та күп кенә хәрәкәтләре бар. Бөтен бу бик тиз хәрәкәтләре вакытында дөньябыз кояш системасына һәм галактикабызга карата төрле яраклыкларда булыр. Монда игътибар ителәсе мөһим мәсьәлә шул. Бу хәрәкәтләр вакытында кояш һәм дөньябыз арасында хәлләр һич тәэсир күрмәс һәм шулай итеп дөнья өстендәге яшәеш тә һичбер куркыныч астында калмыйча дәвам итәр. Күренгәнчә, кояшның яратылышы төзелеше дә очраклы, максатсыз яратылыш төзелеш түгел. Киресенчә, Коръәндә Аллаһның кояш һәм ай билгеле бер хисап буенчадыр дип белдерүе белән, бу йолдызның Аллаһ тарафыннан кешенең тормышы өчен махсус иттереп яратылганы аңлашылыр. Моңарча аңлатып үткәнебез саннар хисаплар бары тик дөнья яшәешенә генә түгел, бөтен галәмгә тәэсир итәрлек дәрәҗәдә нечкә итеп яратылганнар. Кояштан таралучы нурның тизлеге моның бер үрнәге генә. Нурның тизлеге секундына 300 000 километр. Бу тизлек Эйнштейнның мәшһүр E = m
2 каттагы C белән билгеләнгән. Бу формуладагы E билгеләмәсе термоядер реакцияләрдә матдәнең энергиягә әйләнгән вакытында барлыкка килүче энергияны билгеләр. Әгәр дә нур тизлеге хәзергесеннән бик аз микътарда да тизрәк булса иде, йолдызлардагы термоядер реакцияләрдән чыгучы энергия хәзергесеннән 10 меңнәрчә кат артыграк килеп чыгар иде. Бу очракта йолдызларның тешләрендә булган энергия тагын да күпкә тизрәк бетеп, бөтен галәмебез миллионнарча ел әүвәл караңгылыкка күмелеп калган булачак иде. Әгәр дә нур тизлеге хәзергесеннән бик аз микътарда да әкренрәк булган булса, бу очракта иң алдан ук галәмнең киңәюе бик күпкә әкрен булып, галәм бу тарту көченнән котыла алмыйча һәлак булыр иде. Ягъни ике очракта да бүген эшендә яшәгәнебез галәмнең бар булуы мөмкин булмас иде. Бу кимчелексез баланс тагын бер тапкыр шуны раслый. Галәм очраклы рәвештә барлыкка килмәгән, билгеле бер максат өчен тәртипкә салынган. Астрофизик Уильям Прессның Nature журналында бер макаләсендә язганы кебек, галәмдә акыллы тормышның барлыкка килүен булдыручы ылы бер тәртип бар. Кояшның галактикадагы урыны. Беленгәнчә, Сөт юлы галактикасы спираль рәвешендәге төзелешкә ия. Спираль рәвешле галактикаларда йолдызлар һәм күк җисемнәре шешкән сыман түгәрәк бер мәркәз һәм бу мәркәздән тышка таба шул ук турылыкта һәм шул ук юнәлештә борылып барган куллардан формалашкан хәлдә урын алганнар. Мәркәздән чыгучы бу спираль куллар арасында калган галәм бушлыгында да кайбер йолдыз системалары урын алыр, ләкин аларның саны юк диеләчәк кадәр аз. Менә безнең Кояш системабызда әйтеп үткәнебез шушы спираль куллар арасында еш очрамый торган йолдыз системаларының берсе. Ярар. Әмма нидән Кояш системасының шушы спираль куллар арасында булуы әһәмиятле? Элек шуны әйтергә кирәк ки, галәмдәге урыныбыз сәбәпле спираль кулларында газлар һәм төрле артыклардан ерак булучы чиста һәм аяк манзарабыз, галәм күренешебез бар. Әгәр спираль кулларның берәрсе эшендә урын алган булса идек, булай ачык рәвештә галәмне тамаша кыла алмас идек. Профессор Майкл Дентон Табигатьнең язмышы исемле китабында бу теманы шулай ачыклый. Бик ачык булган башка хакыйкать исә, галәмнең бары тик безнең бар булуыбызга яки биологик ихтияҗларыбызны каршылавыбыз өчен шул хәтле мөгъҗизалы рәвештә туры килүе генә түгел, шул ук вакытта безнең аны аңлавыбызга да бик яраклы булу хакыйкате. Кояш системасының бер галактик читендә урнашуыбыз безнең төннәрен күк йөзен тамаша кылып һәм галәмнең төзелеше турында мәгълүмат туплавыбызны булдыра. Әгәр без берәр галактиканың мәркәзендә урнашкан булса идек, һич бер заманда спираль галактика рәвешен күрә алмас, яки дә галәмнең төзелеше турында фикер иясе була алмас идек. Майкл Дентонның да ишарат иткәне кебек, галәм нәкъ безнең ихтияҗларыбызга туры китерелеп яратылган.
Игътибар ителергә тиешле башка бер хосус исә Кояш системабызның галактик кулының ярында, ягъни Сөт юлы галактикасының бөтенләй мәркәзендә булмыйча, читендә урын алуы. Бу Майкл Дентонның да ишарат иткәне кебек, безнең галәмне, күк йөзен аек, ачык рәвештә тамаша кылуыбызны да, һәм иң әһәмиятлесе, космос турында мәгълүмат иясе булуыбызны да булдыра. Сөт юлы галактикасында Кояшыбыз һәм аның тирәсендәге планеталарның урын торышларын да Раббыбыз Аллаһ махсус рәвештә билгеләгән. Бу халат безләрнең космосны тануыбызга, аның турында тирәнтен уйлануыбызга һәм Аллаһның сыңсыз кудрәтен тануыбызга вәсилә булып тора. Аллаһ бер Коръән аятында безләрне шулай уяра. Ант булсын, башлангычтагы иншаны яратуны белдегез. Үгет алып уйлануыгыз кирәкмәсме? Планеталарны бер арада тутучы көч. Кояштагы нечкәлекле, махсус көйләүләрнең бер үрнәге дә тарту көче белән бәйле. Кояшның тарту көче дә дөньяныкыннан 28 тапкыр көчлерәк. Планеталарның галәмгә атылуларыннан саклаучы тәэсир исә Кояшның тарту көче белән планетаның мәркәздән качу куәте арасындагы пропорция. Кояш үзе ия булган ылы тарту көче сәбәпле бөтен планеталарны тартып торыр. Планеталарда әйләнүләреннән барлыкка килүче мәркәздән качу куәтләре аркылы Кояшның бу тарту көченнән кытылырлар. Ләкин, әгәр дә планеталарыбызның әйләнү тизлекләре тагын да әкренрәк булса иде, ул вакытта барысы да Кояшка таба тартылып, иң соңында Кояш тарафыннан ылы шартлаулар аркылы йотылырлар иде. Бу хәлнең бөтенләй киресе дә булуы мөмкин. Әгәр дә планеталарның әйләнүләре тагын да тизрәк булса, ул хәлдә Кояшның аларны тотарга көче җитмичә, планеталар тыштагы галәмгә атылачак иделәр. Ләкин бу санап үткәнебез вакыйгаларның һич бере дә булмый һәм бөтен планеталарда үз орбиталары буенча хәрәкәт итәр. Аллаһ Коръәндә белдергәнчә, һәр бере үзенең билгеле юлы орбитасы буенча йөзеп китмәктәдер. Бу ноктада шул хакыйкатькә дә игътибар итүебез тиешле. Дөньябыз бик ылы бер массага ия, һәм энергия чыганагы булучы Кояшка кадәр ераклыгы күпме кирәк, нәкъ шул дәрәҗәдә. Булай итеп, дөньябыз Кояшның яндыручы һәм юк итүче тәэсиреннән сакланыр, һәм дә Кояшның файдалы энергиясеннән булуы кирәкле кадәр генә файдаланыр. Кояш белән бәйле шушы нечкә һәм махсус балансларны ачучы Кеплер, Галилео кебек астрономнар исә бу системаның безләргә ачык рәвештә кемдер тарафыннан киләнелгәнен һәм Аллаһ хакимиятенең космостагы исбаты булганын белдерергә тырышканнар. Кояш системасының төзелеше белән бәйле күп кенә ачышлар ясаган һәм яшәгән иң бөек галим дип саналучы Исаак Ньютон да шулай язып калдырган. Кояштан, планеталардан һәм кометалардан торган бу бик нечкә система бары тик акыл һәм көч иясе бер барлыкның максатларыннан һәм хакимиятеннән генә килеп чыгарга мөмкин. Ул буларның барысы белән дә идара итә һәм бу кудрәте өчен аңа өстен куәт иясе Раббы дип әйтелә. Кояштагы реакцияләрнең балансы. Без эшләгәнебез, ял иткәнебез вакытларда, бөтен булар акылыбызның ышыннан да үтмәгән хәлдә, Раббыбыз Аллаһ галәмдә бар булучы бөтен системаларның һәр берсенең дә камил рәвештә эшләүләрен булдыра. Барлыгыбызның дәвамы өчен булдырылган бөтен процессларның һәр берсе дә Аллаһның контролендә. Кояш, сез күзегезне ачып йомганчы, 564 миллион тонн водородны 560 миллион тонн гелиумга әверер.
артык калучы 4 миллион тонн водородны да энергиягә үзгәртер. Кояшның 1 секунд эчендә ясаган энергиясе кешелекнең башлангычыннан бирле кулланылган энергиядан тагын да күпкә артыграк. Дәү бер атом теш реакторы булган кояш эчендәге реакциялар аркылы олы бер энергия барлыкка килер. Инде бу нуктада Аллаһның сыңсыз кеше һәм космоста һәрбер атом һәм бу атом эчендәге протон, нейтрон кебек һәрбер өлешчәләр өстендәге хакимияте белән кара-каршы калабыз. Яратылган һәр нәрсәнең дә өстендә булган Раббыбызның бу кеше һәм хакимияте турында бер аятта шулай хәбәр бирелә. Синең белән булушы берәр вакыйга яки аның турында Коръәннән укыганың берәр төрле нәрсә һәм сез эшләгәнегез берәр эш тә юк ки, аларга бик талганыгызда, өстегездә безнең сезнең өчен әзерләгәнебез шаһидларыбыз булмасын. Җирдә һәм күктә зәррә авырлыгында һичбер нәрсә Раббыңнан саклык ала алмас. Монардан тагын кечерәге дә яки биегрәге дә юктыр ки, ап-ачык китапта теркәлгән булмасын. Кояш 1 секундта 2нче дөнья сугышында Нагасакига атылган атом бомбасыннан 100 миллионнарча кадәр күбрәк энергия җитештерер. Кояш янында искә дә алынырга тиеш булмаган бу энергия таратучы бомба өстендә иң элек Эйнштейн буларак замананың иң мәшһүр галимнәре бик олы тырышлык күрсәттеләр. Нәтиҗәдә исә кешелекне юк итү өчен кулланылган коралга ия булдылар. Югыйсә, Раббыбыз дәү бер энергия чыганагын безнең һичбер тырышлык күрсәтмәвебез килеш бар итә, зарар бирүен кыйынлап, дәвамлы буларак файдалануыбызны булдыра. Кояштагы реакция нәтиҗәсендә 4 водород атомы берләшеп, 1 гелиум атомын барлыкка китерерләр. Ярар, әмма бу реакциядәге атом тешләрен бер-берсенә ябыштыручы куәт нидән гыйбарәт? Бу куәткә көчле атом теш куәте диелер. Ләкин зеләнүләр шуны күрсәтә ки, көчле атом теш куәте моны булдыруы өчен нәкъ менә кирәкле дәрәҗәдә генә куелган. Көчле атом теш куәте әгәр дә хәзерге дәрәҗәсеннән тагын да биразга көчсезрәк булган булса, 2 водород теше берләшә алмас иде. Яннары белән якынлашучы 2 протон шунда ук бер-берсен эткән хәлдә, шулай итеп, кояштагы реакция әле башланмадан тәмамланыр иде. Ягъни кояш һич тә була алмас иде. Мәшһүр галим Джордж Гринштейн бу хакыйкатьне әгәр атом теш кеше бераз тагын да зәгыйфрәк булса иде, ул вакытта дөньяның нуры һичбер заманда янмаячак иде дип аңлатып үтә. Көчле атом теш куәте тагын да бераз көчлерәк булган вакытта ниләр булыр иде? Ул хәлдә 1 протон һәм 1 нейтроннан торучы дейтрон түгел, 2 протонлы дипротон барлыкка килер иде. Бу халәттә кояшның ягулыгы бер мәлдә бик көчле һәм тәэсирле хәлгә әверелер иде. Бу шундый ягулыкка үзгәрер иде ки, кояш һәм аңа охшаган бөтен башка йолдызлар берничә секунд эчендә шартларлар иде. Кояшның шартлавы исә берничә минуттан соң бөтен дөньяны һәм аның өстендәге бөтен җанлыларны ялкын эчендә буып, берничә секундта күмер хәленә китерер иде. Ләкин бик яратучыбыз булган Аллаһның рәхмәте сәбәпле, көчле атом көч куәтенең көче нәкъ менә тиешле дәрәҗәдә генә һәм кояш пропорцияле реакция аркылы әкрен-әкрен генә янар.
Буларның барысы да көчле атом тыш куәте кешенең бөтен кешелекнең яшәешен булдырыр рәвештә көйләнгәнен күрсәтә. Әгәр бу көйләүләрдә берәр тайпылу хасил булса иде, Кояш кебек йолдызлар да бар булмас, яки бар булган вакыттан күп тә үтми куркыныч шартлау аркылы юк булырлар иде. Аллаһ Кояшны кешенең яшәеше өчен махсус рәвештә яраткан. Һәм моны Коръәндәге Кояш һәм ай билгеле бер хисап буенчадыр. Рахман сүрәсе 5 аяты аркылы безләргә аңлаткан. Кояш һәм дөньядагы саклаучы үзенчәлекләр. Аллаһ дөньябызны Кояш кебек дәү энергия чыганагының юк итүче тәэсирләреннән саклаган килеш яраткан. Соңгы елларда ясалган эзләнүләр Кояшның бер йөрәк сыман тибүен күрсәткән. Галимнәр бу тибелеш вакытында таралучы һәм бер-берсеннән айырмалы миллионнарча тавышка тап булганнар. Кояш кебек сөт юлында булучы 200 миллиард йолдызның да охшаш шикелдә тавыш чыгарганнарын һәм шуны ишеткәнлегебезне күзаллагыз. Хәлебез ни булганын уйлагыз. Колакларыбыз бу дәү тавыш чыганакларыннан таралучы тик бер нотаны да ишетмәс. Чөнки чыккан тавышларның тетрәнү ешлыгы иң соңгы буларак ишетә алганыбыз 20 герцтан да астарак. 1 белән 4 миллигерц арасында. Бу тавышны ишетүебез мөмкин түгел. Ишетү шигебез мөмкин булса да хәтта космос бушлыгында тавышларны үткәрәчәк һава яки берәр газ катламы булмаганлыгыннан бу тавышлар дөньяга ирешмәс. Кояштан чыккан тавышны 20 мең белән 40 мең тапкыр кишәйтсәк тә хәтта пышылдаудан тагын да басынкырак тавыш барлыкка килер иде. Бик кызык. Яныбызда бер концерт бирелә, ләкин дөньябыздан кат-кат тагын да зуррак сәхнә аланында. Стәвенә меңләрчә тапкыр зуррак дәү-дәү динамиклар аркылы. Ә без исә Аллаһның истен яратылышы сәбәпле моны абайламый һәм белмибез. Дөнья дәвамлы буларак Кояштан килүче энергия ташучы элешчәләр тарафыннан бомбардировкаларга дучар ителә. Моңа каршы дөньябызның 2 төрле саклану усулы бар. Әгәр дөньябызның бу саклаучы сыйфатлары булмаган булса, Кояштан турыдан-туры килүче югары энергиядәге нурланыш һәм шулай ук энергиягә йөкле элешчәләр яшәешне юк итәрлек дәрәҗәдә куркыныч булачаклар иде. Дөньяның беренче саклану үзенчәлеге X һәм ультрашәмәхә нурланышларның диңгез төпләренә кадәр да иңүен тоткарлыган атмосферабыз. Кояштан килүче энергия ташучы элешчәләр атмосферадагы молекулаларга бәрелеп тоткарлык күрерләр. Үлем ташучы бу элешчәләр атмосфераның аскы дәрәҗәләренә ингән вакытларында инде җанлыларга зарар бирмәслек хәлгә килеп, озын дулкыннар рәвешендә таралырлар. Дөньябызның икенче саклану усулы исә дөньяны биләп алучы магнит аланы. Дөнья магнит аланы сәбәпле Кояш җиле рәвешендә Кояштан килүче энергия ташучы элешчәләрдән җанлы организмнарны саклар. Кояшта бик ылы шартлаулар булуына карамастан, бу магнит алан калкан вазифасын үтәр. Дөньяның магнитик калканында үзгәрешләр булганында, үзенчәлекле буларак кытып тарафларында
Яҡты төндә атмосферада йәшелгә тартҡан ҡызыллык күҙәтелер. Дәвамлы хәрәкәт итеп, биеүне хәтерләтүше бу ҡызыллык космостан тизлек белән килүше электроннарның атмосферадағы атомнарға бәрелеүләре сәбәпле барлыҡҡа килер. Бу нурлы манзара төньяҡ ҡытыпта Аурора Бореалис, көньяҡ ҡытыпта исә Аурора Аустралис булараҡ исемләндерелер. Аллаһ безгә ҡытыптағы бу манзара арҡылы бик зарарлы була алған нурланышның ничек зарарсыз хәлгә китергәнен күрсәтә. Ҡояш безгә нәрсә аңлата? Ҡояшның космостағы урыны һәм планеталарны бер арада тотуы, донъяны жылытуы, таратҡан нурларының үзенчәлекләре, бу нурларның җанлылар өсөн тормош үлем дәрәжәсендәге әһәмиәткә ия булғанлығы, ҡояшның космостағы җанлыларның йәшәйеше өсөн махсус яратылғанын күрсәтә. Шулай итеп, ғалимдар космосның кеше тормошы өсөн махсус маҡсат ниәтеннән яратылғанын аңлатырлар. Моңа ҡарата, космос бушҡа бар ителмәгән, аның бер маҡсаты бар. Башта ҡояштағы пропорциялар белән бергә, космостағы бөтөн физик пропорциялар кешенең йәшәйеше өсөн бик нескә һәм махсус рәвештә көйләнелгән. Космостағы һәр үзенчәлек кеше тормошын күздә тотоп барлыҡҡа китерелгән. Аллаһ һәр нәрсәнең хакиме икәнлеген бер аятында шулай белдерә. Ғайыпның, беленмәгәннең ачкычы аның ҡатындадыр. Анардан башҡа бер кем дә ғайыпны, беленмәгәнне белә алмас. Җирдә һәм диңгездә булғаннарның барысында ул белер. Анардан хәбәрсез бер яфрак та хәтта төшмәс. Җирнең ҡараңғылыҡларында берәр нәрсә, суда һәм ҡырыда барысы да һәм һәр нәрсәдә ап-ачыҡ китапта. Иң зурысынан алып, иң кешкенәсенә ҡадар тирә-яғыбыҙны ҡушатҡан төзелеш йәки системаларның ҡайсысына ҡарасаҡ ҡарыйк, шиксез булараҡ, берәр бик бейек мөғжиза белән ҡара-ҡаршы ҡаласаҡбыҙ. Иң әһәмиәтлесе — бу мөғжизаларны күрә белү. Чөнки бер мөғжиза ни ҡадар ашыҡ һәм ылы булса булсын, бу мөғжизадан Аллаһның барлығына һәм сыңсыз бейеклегенә төшөнөү бары тик иман итүселәргә генә хас үзенчәлек. Инкар итүселәр исә, ап-ачык берәр мөғжиза белән ҡара-ҡаршы ҡалсалар да, тәкәбберлекләре йәки донъяви теләкләре сәбәпле аны ҡабул итмәҫләр. Күп очраҡта да, аҡылға сыймаған юрау һәм ачыҡламалар арҡылы бу мөғжизаларны күрмәмешкә салышырлар. Юғиһә, ҡояшны тасвирлаушы бу фильмда ҡарап үтелгән мөғжизаларның тик берсе генә дә выжданлы кешенең иман итеүе өсөн җитәрледер.